Хәерле көн. Без э, Татарстан Фәннәр Академиясенең 30 еллыгына һәм Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты казанышларына багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Һәм э, безнең кунакларыбыз Татарстан Фәннәр Академиясенең Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры, тарих фәннәре докторы, профессор, академик Гыйләҗев Искәндәр Гаяз улы. Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институтының энциклопедистика үзәге мөдире, тарих фәннәре докторы, профессор Шәйдуллин Рафаэль Вәли улы. Э, институтның энциклопедия үзәге мөдире, тарих фәннәре докторы, профессор Ялалов Фәрит Габдел улы һәм Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институтының төбәкне өйрәнү һәм социаль мәдәни тикшеренүләр үзәге мөдире, тарих фәннәре докторы, доцент Айнетдинова Лариса Мәхмүт кызы. Э, беренче сүзне э, Искәндәр Аязович сезгә бирәбез инде. Менә э, институт шушы датага, хөрмәтле датага нинди казанышлар белән килә? Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар, коллегалар, дуслар, фикердәшләр, милләттәшләр. Әлбәттә, түгәрәк дата һәрвакытта да бик җаваплы дата ул. Аны бәйрәм итәсеңме, бәйрәм итмисеңме, ләкин барыбер түгәрәк дата ул уйландыра. Бер яктан шатланасың, менә шушы түгәрәк датага барып җиттек, бәйрәм итәргә мөмкин. Икенче яктан уйланасың, нинди казанышлар белән килеп җиттек, без кем, нинди юл уздык, хәзерге көндә Йөзебез ничегрәк, киләчәк турында нинди уй-фикерләр, планнар белән яшибез. Шуңа күрә бер яктан караганда түгәрәк дата ул формаль нәрсә, икенче яктан бик җаваплы нәрсә. Һәм менә заманында, моннан 30 ел элек Татарстан Республикасының Фәннәр академиясе оешкан вакытта э, аны Оештыручылар беренче урынга һәм беренче планга куялар иде гуманитар фәннәрне. Аның төп, бәлки аның бурычы, максаты, вазифасы Татарстан Республикасында гуманитар фәннәрне үстерү булгандыр. Чөнки үзегез дә беләсез, аңлыйсыздыр, төгәл фәннәр, физика, химия, биология, алар инде гомумән бөтен дәүләт эчендә бик актив үсәләр. Ә безнең өчен, әлбәттә, беренче планга Татарстанның гуманитар фәне чыгарга тиеш. Шуңа күрә дә тора-бара безнең институтта оештырылган һәм безнең институтка татар энциклопедиясен чыгару, бастыру, татарны энциклопедияле халык итү максат итеп куелган. Һәм менә шушы Безнең институт бераз әйткәнемчә соңрак оештырылган, 27 ел элек. Менә шушы олы, бик җаваплы максатка без ирештек. Һәм безнең иң зур казанышыбыз менә шушы үткән вакыт эчендә ул 6 томлы татар энциклопедиясе. Һәм без инде бүген әйтә алабыз, татар халкы ул энциклопедияле халык дип. Татарстан республика, республикасы ул энциклопедияле республика. Энциклопедиянең әһәмияте турында сөйләү бәлки монда артыктыр инде, кирәк тә түгелдер, чөнки аны инде бар кеше дә аңлыйдыр. Сез исегезгә генә төшерегез. Э, мәсәлән, 19 йөзләрдә чыккан, 20 йөзләрдә чыккан энциклопедияләр бүген дә үзенең фәнни әһәмиятен югалтмаганнар. Барыбер галимнәр аларга мөрәҗәгать итәләр, карыйлар. Шул ук Брокгаус Эфронны гына искә төшерегез. Димәк, бу тарихка кереп кала торган хезмәт. Һәм менә нәкъ 30 еллыкка дип әйтеп була инде, әйме, без э, татарча басманың да тулы вариантын тәмамладык. Һәм шунысы бәлки э, кызыктыр, бәлки үзенчәлекледер. Татарчасы э, татарча басманың 6 томы ике өлештән тора. Димәк, татарча басманың күләме зуррак. Менә хәр берничә сан гына китерәсем килә. Шушы 13 том, алтысы русча, җидесе татарча булып чыга инде, әйме? 41 меңнән артык, 42 меңгә якын мәкалә басылган. Күз алдына китереп карагыз. 42 меңгә якын. 14 меңнән артык фото, рәсем, схема, карта. 8800 бит барлыгы. Һәм бит бөтенесе артында һәрбер нәрсә, менә шушы һәрбер сан артында кешеләр тора, кеше хезмәте тора. Һәм безнең омтылыш ул баштан ук шулай планлаштырылган иде. Энциклопедия Татарстан турында, татар халкы турында, Татарстан халыклары турында мөмкин кадәрле объектив мәгълүмат таратырга тиеш. Һәм менә мин бу казаныш белән горурланып, шуны ассызыклап әйтәсем килә. Бүгенге көндә безнең өчен иң әһәмиятле мәсьәләләрнең берсе ул татар халкының үз аңын үстерү, татар телен саклап үстерү һәм аның нигезендә, менә шушы үстерү нигезендә һәрвакытта да белем торырга тиеш. Без бик еш кына тыпыршына, нитәбез, мактанырга яратабыз. Менә без бөек халык, без татарлар дип әйеме. Ләкин менә шундый мактану артында, әгәр дә без чынлап та мактанабыз икән, горурланабыз икән, ә без горурланырга тиеш, ләкин шул горурлык артында торырга тиеш белем һәм җаваплылык. Һәм менә мин шуңа күрә моны махсус сезгә әйтәм, безнең энциклопедия ул мөмкин кадәрле объектив материал бирә һәм үзебезнең турында белем тарату өлкәсендә бик зур эш башкара. Хәзерге көндә пропаганда, белем тарату Безнең өчен бик зур бурыч һәм бик зур вазифа. Ансыз булмый җәмәгать. Теге бары тик без бөек бөек дип кенә без бөек була алмыйбыз. Бөеклек артында белем торырга тиеш. Горурлык артында җаваплылык торырга тиеш. Һәм менә шушы объективлыктан башка без бернәрсә эшли алмыйбыз. Һәм менә энциклопедия бу юлда минемчә бик бик тә кирәкле һәм бик әһәмиятле әсбап. Бу димәк безнең төп эшебез. Хәзер инде мин кыскача гына әйтермен, безнең чөнки монда юнәлешләр җитәкчеләре биредә утыралар. Алар үз юнәлешләре турында күбрәк әйтерләр, җентекләбрәк. Менә хәзерге көндә кайберәүләр әйтергә мөмкин, менә энциклопедия тәмамланды, институт үзенең төп максатына иреште, бетте. Хәзер нәрсә эшләргә сезгә, нәрсә эшлисез сез? Без менә шул әйткәнемчә, безнең җаваплылыгыбызны аңлап, бу эшне һичшиксез киңәйтергә планлаштырабыз, тирәнәйтергә планлаштырабыз. Белем бирү өлкәсендә фәнни пропаганда, объектив фән пропаганда, объектив фәнни пропаганда өлкәсендә юнәлешендә. Һәм менә без хәзер шундый юнәлешләр күрәбез үзебез өчен иң әһәмиятле дип. Беренчесе ул юнәлешләр буенча энциклопедияләр. Юнәлешләр буенча. Русча әйтсәк, отраслевые энциклопедии. Менә без бу өлкәдә инде аерым адымнар ясый башладык. Менә Монда бәлки презентациядә күренәдер, әйме, сез күрәсез, без бөтен басмаларыбызны монда китерә алмадык, аларның менә фотоларын гына, сурәтләрен генә китердек. Мәсәлән, табигатькә багышланган басма. Без аның турында инде монда җыелышып та сөйләгән идек, экология министрлыгы вәкилләре белән бергәләп журналистлар алдында аның презентациясен уздырган идек ул басманың. Табигать һәм табигый байлыклар. Ул басма бик, чыннан да бик зур кызыксыну уятты. Җәмәгатьчелектә. Экология министрлыгы безгә, министрлыгы безгә яңадан мөрәҗәгать итеп, аның икенче басмасын чыгардык. Быел без аны әзерләдек татар телендә. Ул татар телендә дөнья күрергә тиеш, инде мин өметләнәм ел ахырына дип. Бигрәк тә туган телләр елы дип искә искә төшерсәк. 2021 елны. Менә шушы юнәлештә бу безнең бер беренче адым. Әлбәттә, без менә шушы юнәлештә күрәбез Татарстан Республикасы торак пунктлары дигән басманы. Аның беренче томы шулай ук дөнья күрде, ул өч томлык энциклопедия. Шулай ук бик зур кызыксыну уятты төрле даирәләрдә. Без ул энциклопедияне инде районнарга барып күрсәттек. Һәм беренче томга 14 район 14 районның торак пунктлары керде. Алар турында тулы мәгълүмат Энциклопедик формада, әлбәттә. Һәм бик кирәкле басма, районнарда аны бик теге алкышлап каршы алдылар ул басманы. Аның беренче томы татарчага тәрҗемә ителде, шулай ук аны без быел бастырып чыгарабыз дип ышанам. Өметләнәм һәрхәлдә. Икенче том русчасы әзер. Анысы инде киләсе елга дөнья күрер дип ышанабыз. Димәк, менә бу юнәлештә без, әлбәттә, тагын перспективалар күрәбез, төрле-төрле юнәлешләргә күз салырга кирәк. Менә Чистай, Чистайга багышланган безнең Кама фәнни үзәге бар институтта. Аның да басмалары Чистайга багышланган, шул төбәккә Кама арты төбәгенә багышланган энциклопедияләр. Икенче юнәлеш ул татарның тарихы һәм этник этник культурасы. Монда инде без менә шул төрле-төрле төбәкләрдә яшәүче татарларга багышланган фәнни басмалар, мәгълүмати шундый басмалар планлаштырабыз. Ул диаспора төркемнәренә, Россия Федерациясендә яшәгән төрле-төрле төркемнәргә багышланган һәм Россиядән читтә яшәгән татарларга багышланган басмалар ул. Андыйлар арасыннан инде кайберәүләрен сез шулай беләсездер, ул Казахстан татарларына багышланган энциклопедия, Россия Федерациясендә татарлар күмәкләшеп яшәгән төбәкләргә багышланган басмалар, татар авылына, төрле төбәкләрдәге татар авылына багышланган басмалар. Өченче юнәлеш ул безнең, әлбәттә, фәнни прогресс, технологик прогресс белән бәйлән, бәйләнгән юнәлеш ул безнең энциклопедия материалларын инде электрон формада онлайн энциклопедиядә бастыру. Бу да безнең өчен бик тә зур, бик әһәмиятле бурыч һәм максат һәм перспектива һичшиксез. Чөнки үзегез аңлыйсыздыр, онлайн энциклопедиянең мәгълүмат бирү ягыннан мөмкинлекләре чикләнмәгән абсолют. Анда әллә нәрсәләр биреп була. Аның кыенлыклары да җитәрлек, әлбәттә. Кадрлар җитмәү, авторлык хокукларын яклау дигән мәсьәләләрне искә төшереп була биредә. Ләкин анда без мөмкин кадәрле тулы мәгълүмат бирергә тырышабыз инде күләм белән чикләнмичә. Фото, видео материаллар үзебез яздырабыз, үзебез шәхесләр белән очрашабыз, аларның фотоларын төшерәбез. Менә безнең менә соңгы еллар бик матур шундый интервьюлар булды зур галимнәребезнең. Исән чакта без аларны төшереп алдык, язып алдык һәм электрон энциклопедиягә урнаштырдык. Әлбәттә, монда теге видео, аудио материалларны бастыру, үзегез аңлыйсыз, бик зур бер өстенлек. Дүртенче, дүртенче юнәлеш ансы турында инде Фәрит Габдуллович сөйләр сезгә, ул безнең полилингваль белем. Үзегез яхшы беләсез, безнең ул республикада бик хәзер киң яңгыраш тапкан сюжет, тема, полилингваль мәктәпләр, адымнар. Чөнки ансыз хәзерге көндә без бала яшьләребезнең белем бирү мөмкинлеген күрмибез. Һәм, әлбәттә, шушы юнәлештә аның үзенең методик, методологик нигезе булырга тиеш. Фәрит Габдуллович безнең тәҗрибәле шәхес бу юнәлештә, ул сезгә үзенең аңлатмасын бирер. Һәм ниһаять, бишенче юнәлеш бөтенесен берләштерә торган дип әйтик инде, ул пропагандалау, популяризация дигән нәрсә. Безнең эшебезнең нәтиҗәләрен халыкка җиткерү. Менә кәгазь вариантта, басма вариантта безнең материаллар артык зур тираж белән басылмыйлар, кызганычка каршы. 1000 нөсхә, 2000 нөсхә, ул таралды да бетте. Сез нәрсә эшлисез дип анасы кайберәүләр сорап та утыралар. Һәм, әлбәттә, менә шушы юнәлештә без интернет мөмкинлекләрен файдаланабыз. Һәм бик күп безнең хезмәткәрләребез интернетта бастыралар, онлайн төрле-төрле вариантларда популяризациядә катнашалар. Һәм менә бу юнәлештә безнең хәзер менә башланып киткән проект, аны сез бәлки беләсездер. Аны без татар телен саклау комиссиясе ярдәме белән, аның белән берлектә башкарабыз. Ул шәхесләребезгә башланган роликлар. YouTube каналда, безнең институтның YouTube каналы бар. Һәм инде анда хәзер берничә йөзгә якынлашып килә бугай инде. Ролик аерым шәхесләргә башланган кыска-кыска роликлар татар телендә чыгарып киләбез. Шулай ук бу роликлар кызыксыну уяттылар дип уйлыйм мин. Реакция бик уңай, кешеләр язалар, шалтыраталар, очрашкан вакытта үз фикерләрен әйтәләр, тәкъдимнәрен әйтәләр. Һәм менә бу юнәлештә без эшебезне дәвам итәрбез. Менә без онлайн энциклопедия өчен дә видео шундый бик кызык-кызык, минемчә, кызык сюжетлар эшләдек. Онлайн энциклопедияләр аерым торак пунктларга багышланган. Һәм менә шушы юнәлешләрдә без үзебезнең киләчәгебезне, үзебезнең перспективабызны күрәбез. Һәм без үзебезнең җаваплылыгыбызны, җаваплыгыбызны бик яхшы аңлыйбыз. Бу минем өчен төп принцип. Һәр кеше үз урынында җаваплы һәм профессионал булырга тиеш. Һәм мин үземнән, үземнән, үземнән дә шуны таләп итәм, безнең хезмәткәрләрдән шуны таләп итәм. Буш сүз, буш сүз булып калырга тиеш. Ә фән өлкәсендә эшлибез икән, без җаваплы булырга тиеш. Һәм менә шушы җаваплылыкны без аңлыйбыз һәм киләчәккә өмет белән карыйбыз. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Рәхмәт. Рафаэль Валиевич, менә бу Искәндәр Аязович әйтеп китте, татар энциклопедиясе зур хезмәт. Менә сез әйтсәгез иде, ничек әзерләнүе хакында, нинди коллектив моны әзерләде һәм әһәмияте хакында сезнең үзегезнең фикерләрегезне дә ишетәсе килә. Исәнмесез, мөхтәрәм милләттәшләр, дуслар, әйт, әйтәсем килә, каләмдәшләр. Без дә язабыз бит нәрсә булса, сез генә түгел. Сез журналистлар гына түгел, шулай итеп. Безнең дә энциклопедия турында, институт турында һәм башка вакыйгалар турында мәкаләләребез дөнья күрә килә. Шуны әйтәсем килә, энциклопедия институты бит инде энциклопедия институтының тарихы зур. Әйтеп була 30 ел дип. Шул даирә, шул вакыт эчендә бик күп хезмәтләр, саллы хезмәтләр дөнья күрделәр. Без 7-6 томлык энциклопедия татар һәм рус телләрендә тәмамлагач, башка тармак энциклопедияләрен күчтек. Шул ук вакытта Искәндәр Аязович әйтеп, Аязович әйтеп китте инде, башка хезмәтләр дөнья күрә. Бу инде монографияләр, безнең хезмәткә аның өстендә эшлиләр. Быел инде, былтыр үзегез беләсез инде, Татарстанга 100 ел булган иде. Шул сәбәпле безнең институт 4 саллы хезмәт әзерләде һәм бастырды. Аның турында хәбәрдәр, хәбәрдәр инде без бит монда презентацияләрне дә үткәргән, менә берсен аларның алып килдек, бу инде Татарстанның ес сәяси шикләренә караган биографик басманы алып килдек. Әлбәттә, бик күп хезмәт чыгардык. Иң авыры булды менә шул биографик басманы эшләү. Чөнки Татарстанда ул басмага керергә лаеклы кешеләр күп, ләкин анда куелган шундый установка 100 кешене генә кертергә. Шул сәбәпле бит бертекләп менә бертекләп чүпләргә, алар белән төрле оешмаларда менә бу кешеләрне ни сәбәпле кертүләр турында аңлатырга туры килде. Һәм менә шул беренче этабы бик озакка сузылды. Шул сәбәпле без әзрәк инде менә бу эш безнең әзер тоткарланды, ләкин шуңа да карамастан без аны чыгардык. Чыккан менә укыган кешеләр анарга әлбәттә әйбәт бәя бирделәр һәм башка китапларыбызга да 100 еллыкка чыккан Татарстан. Ә быел шулай ук төрле тантаналы вакыйгалар быел 2019 елда төрле вакыйгалар белән бәйле. Шулар арасында инде фән елы дип атадылар Россия хөкүмәт елы дип атады Россия хөкүмәте, ә Татарстанда инде телләр елы дип әйттеләр. Менә без шул юнәлешләрдә дә эш алып бара бардык. Фән фән елына караганда, әлбәттә, инде монысын Ларис Махмутов күбрәк әйтер. Менә тиз арада Букваль бер-ике чатнада 200 лек, 200 битлек китап чыгардык. Бу инде Татарстан фәненә һәм татар фәне, Татарстан фәненең 100 еллыгына ул инде аны башлап җибәрәләр. Фәнни үзәктән һәм Фәннәр академиясен тәмамлыйлар. Тәмамлана бу китап. Шул ук вакытта Татарстанның Татарстан академиясе 30 еллыгына. Анда булган алгарышлар, анда булган уңышлар бу китапта күрсәтелде. Әлбәттә, инде вакыт күбрәк булса, бу китап байрак та булган булыр иде. Ул китап әзер. Ләкин ни сәбәпле без монда алып килмәгән ул китапның, аның тышлыгы киеп бетмәгән. Ул менә 30 30 сентябрьдә Фәннәр академиясендә тантаналы, тантаналы утырыш була. Нәкъ шул утырышта инде ул китапны бәлки күрерсез дип уйлыйм. Шул ук вакытта без бит халыклар елы, телләр, тел елы булган булды без әйттеләр, игълан ителде. Шул сәбәпле без эшлибез Татарстан халыклары турында энциклопедик басма өстендә. Чөнки чөнки һәр халыкның аның тарихын, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен күрсәтергә кирәк. Шактый материал җыелды. Шул ук вакытта менә шул китап өстендә эшләгәндә шундый фикер килде. Татарстанда бик күп үзешчән иҗади төркемнәр, театр, театраль, хореографик һәм башка төркемнәр. Менә шулар турында кечкенә генә без библи... кечкенә генә басма әзерләргә уйладык, төрле иллюстрацияләр белән, иллюстрацияләр белән. Ул әйтеп китәргә басма әзерләнеп беткән, ләкин менә шул иллюстрацияләре туплау өстендә генә эш калды. Шулай ук ачык берничә, бер дистә мәкаләгә ачыклык кертергә кирәк. Үзгәрешләр без аны башлаган идек инде бер-ике ел элек. Шул сәбәпле бит инде үзгәрешләр барлыкка килде. Шул үзгәрешләрне, булган үзгәрешләрне бу китапта күрсәтергә кирәк. Ә, Татарстан халыклары турында әйткәндә, бу мәсьәләгә әлегә кадәр бездән башка кем дә игътибар иткәне булмады. Әлбәттә, татар халкы турында бар, татар халкы турында бар басмалар, ләкин шул, шул ук очракта мукшы, башкорт, мордва, мари, удмурт, чуаш халыклары турында юк. Менә без менә бу булган информацияне бу халыклар турында системага салып, иллюстрат, иллюстрация туплап, менә бу әйтелгән энциклопедияне чыгар, чыгару өстендә бәлки бер-ике елдан ул дөнья күрер. Ул энциклопедия. Чөнки монда бит без бер эшне башлап җибәрәбез, нинди булса юбилей яки башка нинди булса вакыйга, тантана вакыйга барлыкка килә, шул сәбәпле ул эшне күпме булса тоткарлый. Шулай ук бит менә тагы бер ни бар. Энциклопедия әлбәттә чыгарып, тиз арада чыгарып була дип уйлыйм, бер-ике елда. Шул ук вакытта бит менә энциклопедия апробациясез чыгарырга ярамый. Менә без хәзер эшлибез Казан энциклопедиясендә, ләкин без аны башта, ләкин без моны апробация ясау өчен Казан энциклопедиясенең материалларын без аны китаплап, кечкенә китаплап итеп чыгара башладык. Менә бер китабы әзер инде, менә сез күргәнсез аның тышлыгын, аны икенче китабын да быел әзерләп бетерәбез дә һәм печатькә бирәбез. Башкача булмый, чөнки Казанны тарихын, мондагы яшәгән халыкларның гореф-гадәтләрен белүчеләр бик күп. Алар белән аларның фикерен санга салмыйча бу энциклопедия чыгарып булмый. Шул сәбәпле без менә бу басманы чыгарганнан соң инде менә халыкка таратып, ну, Казан казанлыларга бу энциклопедияне таратырга уйлыйбыз. Һәм шул ук вакытта инде аларның фикерләрен Санга фикерләрен тыңлап, әлбәттә бит инде монда төрле хаталар китмәсен һәм нинди булса бездә бит хәзер дөньяда курка башладылар. Алай болай булып чыкмасын дип. Шул сәбәпле инде менә без аны хәзер аның өстенә ныклап игътибар белән бирәбез. Ну, энциклопедия чыгарганда да без әлбәттә инде ул вакытта безнең бар редак тармак редакция коллегияләре бар. Менә шул тармак редакция коллегияләре белән без менә бу энциклопедия булган мәсьәләләрнең андагы булган мәгълүматларның информацион ягын гына түгел, аның дөреслеген дә карап карый идек. Хәзер инде андый тармаклар юк. Шуның сәбәпле без халыкка чыгар, халыкка мөрәҗәгать итәргә тели, мөрәҗәгать итәбез. Халыкка мөрәҗәгать итәбез һәм халыкның фикерен сорарга тырышабыз. Рәхмәт, безнең әле э, сорауларыбыз булыр. Э, Фәрит Габделович, менә сездән сорыйсы килгән иде. Хәзер бит инде бик мөһим әйбер, менә кешенең интернеттан карый алу мөмкинлеге. Э, институт бит инде бу мәгълүматны менә интернетка куя. Ни дәрәҗәдә алар популяр, кеше ни дәрәҗәдә аны карый, шул хакта әйтсәгез иде менә. Безнең институтта шушы ике юнәлеш, ул инде көтмәгән юнәлеш булды дисәк тә була. 15 елда Искәндәр Аязович белән бергә эшли башлагачтан ул сөйләштек. Безнең инде басма энциклопедияләр уже тәмамланып килә. Ә ничек итеп эшләргә бу энциклопедияне бөтен кеше дә укырлык булсын, бөтен кеше дә күрерлек булсын. Без шунда килдек шундый карарга, онлайн энциклопедия эшләргә кирәк. Рафаэль Валеевич эшләп бирде словник, менә бу онлайн энциклопедиянең словнигы. Монда 20 меңнән артык мәкалә кергән. Бүгенге көн төшенчә, әйе, төшенчә. Э, без инде без э, эшли башлагачтан бу э, энциклопедиягә бүгенге көндә Шушы сүз словникның, сүзлекнең яртысы бүгенге көндә уже Татарикага керде. Бу онлайн энциклопедиягә керде. Бу мәгълүмат белән китапны бөтен кеше дә алып библиотекага барып укый алмый, ә онлайн энциклопедияне аны җыясың да тиз генә и ачасың, сиңа нинди мәгълүмат кирәк, барысын да алып була бу энциклопедиядәге. Менә пандемия булды бит инде. Шушы пандемия вакытында безнең балалар, укучылар өйдә утырдылар. Алар мәктәпкә бара алмыйлар, китапханәгә дә бара алмыйлар. Шушы дистант дип атала. Шушы дистантта укыган вакытта безнең онлайн энциклопедиягә керүчеләр саны шулкадәр күтәрелеп китте. Бүгенге көндә безнең онлайн энциклопедияне көн саен 1000 һәм 1500 га кадәр кеше ачып карый, мәгълүмат эзли. Бу Татарстан кешеләре, Россия кешеләре, чит ил кешеләре, ерак чит илдәге кешеләр, татар кешеләре ачалар, карыйлар. Менә бу моның бер шундый өстенлеге бар. Шуннан икенче бер өстенлеге, без бу энциклопедиягә бөтен үзебездә бастырылган китапларны PDF форматта куя башладык. Аның уң ягында, уң якта астагы өлештә бар безнең басмалар дигән, наше издание. Менә бу китап тора монда, ә ул онлайн энциклопедиядә уже аны ачып карарга була. Журналистлар белән очрашкан вакытта гел һәрвакытта да шуны сорау бирәләр иде инде. Ә кайда табып була ул китапны? Кайда аны алып була дип. Менә бүгенге көндә бу сорау уже хәзер юк мондый сорау. Чөнки басылган населенный пункты менә чыкты, ул безнең онлайн энциклопедиядә. Шуннан соң без инде энциклопедиягә Искәндәр язучы әйтеп китте, видеолар да куябыз. Ул видеолар бу дөньядан киткән шәхесләр турында бар. Ул видеолар хәзерге заманда эшләгән шәхесләр турында бар. Аларны видеоларны карагачтын энциклопедиянең аңлау, аңлау дәрәҗәсе тагын да киңәя. Менә бу энциклопедиянең фәнни нигезләрен, аның технологик нигезләрен без ясап, китап итеп чыгардык, шуның буенча эшлибез. Менә бу беренче безнең яңалык. Бүгенге көндә, бүгенге көндә бу эш безнең бик актив бара. Икенче, икенчесе Әйе, икенчесе нәрсә? Полилингваль. Ага. Икенчесе полилингваль. Э, барыгыз да беләсез инде, безнең Татарстанда 20 елда иң беренче ачылды Казан э, Казанда полилингваль мәктәп. Ул мәктәпләр хәзер эшлиләр, монда балалар өч телдә белем алалар. Э, ул телләрдә фәннәрне өйрәнәләр. Ниндидер булса э, фәннәрне татар телендә, кайсысын рус телендә, кайсысын инглиз телендә. Менә шушы укыту э, системасы яңалык Татарстанда, бу яңалык ә чит илләрдә мондый укыту күптән башланды. Ул Европа илләрендә дә бар. Менә Казахстанда инде 2007 елдан эшләп килә андый мәктәпләр. Безнең Татарстанда менә шушы юнәлеш башланып китте. Һәм шушы юнәлеш буенча аның фәнни нигезләрен, аның принциплары ничек булырга тиеш, аның нинди формалары була, аның эчтәлеге нинди булырга тиеш, Соңгы вакытта балаларга белем бирү, фән белемнәре бирү белән мавыгып киттек без ЕГЭ аркасында. Ә балаларга тәрбия бирү мәсьәләсе инде бөтенләй дә икенче планга калды. Менә монда укыту һәм тәрбияләү мәсьәләсе икесе дә бер биеклектә барырга тиеш. Менә шушы безнең яңа эшләгән эшләр. Бер нәрсәне генә өстим, Рәмис, Фәрит Габдуллович әйтми калды. Җәмәгать, безнең электрон энциклопедия баштан ук ике телле. Һәм безнең төп принцип ул, димәк, бөтен материал, барлык материаллар, алар параллель алып барылалар. Бернинди өстенлек юк бер телгә дә. Рәхмәт. Э, Лариса Махмутова, менә сездән э, сорыйсы килгән иде. Э, авылларга, төбәкләргә кагылышлы мәгълүматлар туплау хакында бездә бит инде менә озакламый булачак җанисәп, халык санын алу, шуңа да бәйле рәвештә ни дәрәҗәдә әһәмияткә ия менә бу безнең авылларыбызны, төбәкләребезне теркәп кую? Добрый день, уважаемые коллеги. Действительно, институт с 2015 года, в принципе, после завершения работы над многотомной татарской энциклопедией, очень так мы приступили к новой работе вот, по написанию отраслевых энциклопедий. И одно из первых направлений это было населенные пункты. На сегодняшний день мы подготовили первый том, у нас и презентация здесь прошла в 2018 году, вышел, действительно, 14 районов вошло в первый том. В начале этого года мы подготовили второй том на русском языке. И вот, как Искандер Раевич подчеркнул, действительно, все основные издания нашего института мы стремимся выпускать на двух языках. И сразу же после того, как выходит книга на русском языке, параллельно идет работа по ее выпуску на татарском языке. То есть вот мы в 2017 году подготовили природу и природные ресурсы. В этом году мы подготовили новые издания, посвященные природе на татарском языке. Причем мне бы хотелось сказать, что это не чистый перевод, да, то есть вот и нас иногда говорят, что это просто чистый перевод, нет. То есть мы достаточно вот работаем много над терминологией. Вот, например, природа и природные ресурсы Республики Татарстан – это действительно очень сегодня издание, которое, на мой взгляд, очень необходимо, потому что научных изданий на татарском языке, в которых разрабатывается терминология по естественному направлению, по техническому направлению, очень мало. Их сегодня единицы. И если мы сегодня говорим о полилингвальных школах, в которых будет образование на татарском языке, в том числе будут узкие предметы вестись на татарском языке, такие издания, как «Природа и природные ресурсы», конечно же, нужны. Мы населенные пункты в том числе, тоже после того, как выпустили первый том, мы приступили сразу к работе над первым томом на татарском языке. И это опять же не перевод, это опять будет новые издания, потому что мы всегда работаем над ошибками. Как вы понимаете, в изданиях, в которых тысячи, а иногда даже миллионы сведений, да, то есть мы настолько кропотливо собираем каждую информацию и вот собираем ее, вбираем в одном издании. То есть это действительно тысячи фактов, в которых невозможно не ошибиться. Да. И вот новое издание на татарском языке, которое будет посвящено населенным пунктам, это будет уже переработанное, доработанное и вновь на том уровне знаний, на который мы шагнули за 3 года по сравнению с первым томом, да, то есть мы все эти знания опять вбираем и включаем в новые издания. То есть каждое наше новое издание – это не повтор стопроцентный, это не перевод, это всегда новые наработки и новый шаг вперед. И надо сказать, что вот по населенным пунктам это бесконечный на самом деле процесс. Нас иногда обвиняют, что вот у вас слишком сжато, у вас слишком мало и так далее. То есть у нас есть в планах на сегодняшний день, я надеюсь, что мы получим поддержку от правительства, от республики, сделать большой проект по муниципальным энциклопедиям и пойти еще глубже в изучение населенных пунктов, то есть прийти в каждый район, и поднять каждый район до уровня энциклопедии. И сделать так, чтобы, вот, на мой взгляд, вот энциклопедия – это как еще один вот такой, как гимн, как флаг, да, то есть это атрибутика, которую заслуживает и не только республика, но и каждый район. То есть это уровень, когда мы можем всесторонне изучать каждое муниципальное образование в республике и поднять снизу все знания, которые на районном уровне, потом до республиканского, и сделать это вседоступным, потому что, вот, как мы говорили, онлайн-энциклопедия позволяет нам, конечно, шагнуть в бесконечность в распространении своей информации. То есть и популяризация знаний, которые мы сегодня ведем, я думаю, что к этому нас как раз придет. А изучение населенных пунктов мы завершаем в следующем году, трехтомник в следующем году будет завершен на русском языке. И я надеюсь, что к 2023 году выйдет третий том на татарском языке. То есть вот у нас такие планы. В дальнейшем муниципальной энциклопедии, я надеюсь, что будет новый проект. Рәхмәт. Нинди сорауларыгыз бар? Әйе, микрофонга. Фәрит әфәндегә шундый соравым бар иде. Монда институт өч телдә белем бирүне фәнни тәэмин итү белән шөгыльләнә диелгән. Сезнең хезмәттә чыккан икән полилингваль белем бирүнең нигезләре дигән. Бездә инде гадәттә шулай кергән, ниндидер бу эшкә тотынабыз да, теге зур яңалык итеп нитибез. Сөйлибез, шапырынабыз. Ә бит чынбарлыкта өч телдә белем бирү инде ул Татарстанда татар төр лицейлары эшли башлаганда ук башланган иде. Сез менә шушы фәнни хезмәтегезне язганда, шушы татар төрек лицейларының тәҗрибәсен ни, ни дәрәҗәдә исәпкә алдыгыз? Аларны барып өйрәндегезме? Нигә безгә теге яңадан нәрсәдер велосипед уйлап табырга? Мондый бит инде күп телдә белем бирү башланган иде. Бу төрек-татар лицейларының тәҗрибәсе ни дәрәҗәдә өйрәнелде? Төрек лицейлары эшләгән вакытта әле Россиядә хокук нигезләре юк иде. Төрек лицейлары нинди дәрәҗәдә эшләгәнен мин беләм, чөнки ул вакытта Түбән Камада эшли идем мин. Анда төрек лицее ачкан вакытта алар белән безгә бергәләп эшләдек. Анда нигезе юк иде. Беренчедән, икенчедән, фәннәрне төрек лицеенда фәннәрне татар телендә уку юк иде. Татар телен уку бар иде предмет итеп кенә. Предмет итеп кенә. Ә хәзерге вакытта татар телендә фәннәрне укыту куелган монда. Менә бу беренчесе. Икенчесе, безнең Россиядәге булган мәктәпләр бүгенге көнгә кадәр 95 проценттан югарырак монолингвальный дип атала. Укыту бара рус телендә генә. Ә хәзерге законодательство буенча телдә яңа укыту өчен беренчедән кирәк аккредитация үткән программа, икенчедән кирәк федераль переченьга кергән дәреслекләр, дәреслекләр. Шул чагында э, кадрлар кирәк, шул чагында гына фәннәрне укытырга була берничә телдә. Татар телендә ниндидер предметлар әйтеп киттем, укытылу ул бара безнең, татар телендә укыту фәннәрне. Икенчесе, рус телендә безнең күп э, э, фәннәр укытыла. Ә менә инглиз телендә укыту э, башланды. Казанда бара ул. Казанда бара, Чаллыда бара. Алабугада бара. Актанышта менә башладылар, мин Актанышта булдым күптән түгел генә. Менә шулай итеп, хәзер бу полилингваль дигән сүз ул беренчедән телләрне укыту, икенчедән фәннәрне шушы телләрдә укыту. Менә без Россия системасында яшибез, и шуңа күрә без Россиядә нинди законнар кабул ителгән, шуның буенча эшлибез. Бүгенге көндә бөтен мәсьәлә ата-аналарга төртелә. Ата-ана баласын укытырга тели, тели икән, фәннәрен укытырга тели икән шундый телдә, ул гариза бирә дә, аның баласын шулай укыта ала. Мәҗбүри укыту юк. Менә бу закон чыкты. 18 елда һәрбер кеше үзе теләгән телдә сайлап ала. Менә шуңа күрә башланып китте полилингваль мәктәпләр. Әлеге көндә мин әйтергә тиеш дөресен, әле менә шушы Казан мәктәбендә дә татар телен үзенең теле итеп сайлап алган ата-аналар бары 27 процент кына. Ата-аналарга аларның хокукына бәйләнеп кала. Менә шуңа күрә төрек лицейлары белән полилингваль мәктәпләр алар тиңдәш түгел. Полилингваль мәктәптә өч телдә укыту бара, өч телдә фәннәр укыту бара. Рәхмәт. Ярыймы, ГТРК Татарстан, Мөршидә Җиһан. Менә шушы энциклопедияләрне төзегәндә кайбер терминнарга килеп төртеләсез. Сез аны язганда инде нинди терминнарны алдыгыз? Менә безгә, журналистларга кайбер очракта менә әле генә сез әйтәсез полилингваль дип, әйме? Ә без аны күптелле дип татарча бирәбез. Полилингваль сүзеннән качып без дөрес эшлибезме? Терминология. Әлбәттә, менә бу иң авыр мәсьәлә булып тора терминнар. Терминнарга менә адекват аңлатмалар бирү. Чөнки менә энциклопедияне башланганда, энциклопедияне башлап җибәргәндә без аны башладык татар телендә. Аның сүзлеге эшләнде татар телендә. Беренче сүзлек, генераль сүзлеге. Шул сәбәпле инде без менә күпме булса тәҗрибә тупладык. Чөнки безгә татар телендә бирергә без эзләдек татар телендәге терминнар менә шул, шул сәбәпле. Ләкин шуңа да карамастан беренче энциклопедик басмалар рус телендә чыкты. Ни, ни сәбәпле? Сәбәп бер иде, чөнки монда термин, татар терминнары гына түгел, шулай ук халыкны да өйрәтергә кирәк иде энциклопедияне, энциклопедия чыгару өчен, алар, чөнки аларның күбесе рус телендә сөйләшәләр, рус телендә укыганнар иде, татарча белсәләр дә, ләкин Аны бик авыр булды татар теленә чыгарга. Әгәр сез ни тарихын күп булса энциклопедияне белсәгез, анда берничә генераль ләгатьлек чыкты, ләгатьлекләр бар татар татар телендә дә, рус татар телендә һәм башкалар да. Но әлбәттә, беренче башлаганда безнең дә шундый идея бар иде, белмим, нидә дәүләтнең постановлениесе, әлбәттә, хөкүмәтнең постановлениесендә ул юк. Ләкин безнең кайдыр вакытта өч телдә чыгару турында не сүз алып барылды, өч телдә. Татар, рус һәм инглиз телендә. Ләкин аннан инде баш тартырга туры килде, ләкин безнең әле шундый нибез, уебыз бар, качан булса, бәлки энциклопедия инглиз теленә чыгарырбыз. Ләкин менә Монда бит әле ярар. Рус телендә дә терминнар әле эшләнеп бетмәгән, ә татар телендә аеруча. Без инде менә эшләгән, әлбәттә, карадык инде борынгы телләрдән. Борынгы телләр или башка төрки төрки телләрдә булган сүзләрне кулландык, экономик, икътисад һәм башка сүзләрне, революция, инкыйлаб. Бу гына түгел бит, андый гына, әлбәттә, бит сүзләр табарга кирәк. Һаман да менә сүзләр табып булмый. Менә без булган иде 20 елларда шундый сәясәт коренизация. Коренизация бу нәрсә? Вот аңла, ничек коренизация менә җирле халыкларны хакимият эшенә тарту аңлата. Без аны төрле инде терминнарны эзләп карадык, ләкин аны һаман да, ну, татар телендә әйтә алмыйм инде, кайбер очракларда инде татар телендә булган ниләрне, аңла, понятиеләрне кулландык, төшенчәләрне, ләкин ул да төгәл түгел. Шул ук вакытта алсак, раскулачивать итү. Әгәр безнең аңлатмалы сүзлекләрне карасак, анда бөтенесе раскулачить итү, ә бит инде кулакларны без ярый инде, әгәр кара сүз буларак аны кулланып булмый, кулакларны, бай хуҗалыкларны, хуҗалыкларын сөрү дип. Менә нәрсә дип әйтәсез инде журналистка, полилингвальны күп телле дип кулланып дөрес эшлиме? Әл әлбәттә, менә күпме без телләрне беләбез икән, шуның хәтле безнең телебез байый бара. Чөнки без башка телләрдә булган төшенчәләрне файдалана алабыз. Әгәр инде менә карасак инде, менә күп кенә үсемлекләр исеме безгә латиннан кергән. Күп телдә белем бирү мәктәбе дип атау ул дөрес була. Монда бит э, тенденция дигән әйбер дә бар. Күп э, яңа сүзләр э, тиз генә керә алмыйлар. Шуңа күрә менә чит илдә, Европада ул multilingual education. Multilingual education. Анда поли дип атамыйлар, хотя поли э, дип атарга да. Ә Россиядә полилингваль дип атыйлар. Ансы да рус сүзе түгел. Әйе, ансы да рус сүзе түгел. Ә, шуңа күрә э, безнең э, мәктәпләргә күп телдә белем бирү мәктәбе дип язу ул дөрес була. Актанышта шулай дип язганнар да менә аларның шушы мәктәпләренә. Тагы әйтәсем килә, безгә инде менә безнең күп алынмалар хәзер инде 20 йөздә рус теленнән кергән. Моңа кадәр алынмалар инде кергән фарсы теленнән, гарәп теленнән, төрек теленнән кергән алынмалар безнең телдә күп. Ә инде 20 йөз башында бит менә алынмалардан аерыну процессы башлана, татарлаштыру процессы башлана. Шул сәбәпле инде рус алынмалары күбәеп китте безнең телдә. Һәм яңадан инде менә шул рус алынмаларыннан инде күп булса да инде рус алынмаларын азайту, ләкин ул уйласак, ул безнең телебезне баетырмы яки киресенчә киресенчә ярлыландырырмы? Рәхмәт. Әй, шул ук вакытта менә күп телне белгән очракта менә без татарлар турыдан-туры инглиз теленнән яки немец теленнән дә ала алабыз, әгәр инде без безгә ул вакытта инде менә рус теле кирәкми була. Менә шул алынмалар төзү өчен. Бик зур рәхмәт, Рафаэль әфәнде. Татарча сөйләшкәннәрне тыңлап утырасы журналистларга йөрәккә май шикелле ята. Тагы бер генә соравым бар. Искәндәр Аязович, сезнең ул кыска фильмнарны сюжетлар ясаганда файдаланырга мөмкинме? Сылтама кую мәҗбүриме? Анысы сезнең үзегездән тора инде, әйме. Без инде аларны ирекле рәвештә э, интернетта урнаштырабыз, YouTube'та һәм аны һәр кеше теләгән кеше карый ала. Без аны Татмедиага да җибәрдек махсус, э, төрле-төрле матбугат чараларына да. Без инде э, аларны Дәүләт Советы комиссиясе ярдәме белән мөмкин кадәрле киң таратырга тырышабыз. Шуңа күрә без аның ниндидер теге, ниндидер юридик кыенлыклар күрмибез. Сылтама бирсәгез, без сезгә рәхмәтле генә булырбыз. Рәхмәт. Рәхмәт. Әй. Искәндәр әфәндегә дә бу сорау. Соңгы вакытта, соңгы елларда Татарстанда төбәкне өйрәнү хәрәкәте бик активлашып китте. Сезнең институтның да исеменә менә энциклопедия янына төбәкне өйрәнү Гыйбарәсе өстәлде. Әлеге җәмгыять белән аның инде Татарстан күләмендә дә гесе дә бар, бөтен Россия татар төбәкчеләре җәмгыяте дә бар. Ни дәрәҗәдә хезмәттәшлек итәсез? Әйтик, алар менә яңгышмасам, былтыр түгел, өченче ел Томскига бардылар. Быел Омскига барып, бер вагон тутырып, зур конференцияләр уздырып кайттылар. Моның нәтиҗәсе бармы? Белүемчә, анда сезнең хезмәткәрләр дә чыга шикелле. Ни дәрәҗәдә хезмәттәшлек итәсез? Ну, вагоннан башлыйк инде, Рәшит. Э, ул ярт, вагонның яртысы безнеке иде. Томския һәм Омскиядә барган вакытта. Әлбәттә, без ул э, хәрәкәт белән элемтәдә торабыз. Э, аның җитәкчеләре безнең коллегалар Дамир Исхаков та, Альберт Бурханов та. Без алар белән Әлбәттә, аралашып яшибез. Э, ул, минемчә, бик тә кирәкле юнәлеш, э, төбәкне өйрәнү һәм безнең институтның исемендә дә бит төбәкне өйрәнү бар. Ул гәрчә регионоведение дип тәрҗемә ителсә русча, төбәкне өйрәнү краеведение дип тә тәрҗемә ителә, әйеме? Һәм без э, ул Туган җир журнал журналында да хезмәттәшлек итәбез, аның безнең хезмәткәрләр үз материалларын бастыралар. Һәм Киләчәктә бу басмаларда да э, без аларның хезмәтләрен файдаланырбыз, э, алар безнең хезмәтләрдән файдаланалар. Менә бу населенный пункты, э, мәсәлән, басмасында. Һәм мин монда бик зур перспектива күрәм, чөнки төбәкне өйрәнү ул бит ике яклы эш. Бер яктан профессионал эшли, икенче яктан эшли һәвәскәрләр. Һәвәскәрләрнең үз өстенлекләре бар, ул шул э, төбәкне эчтән беләләр, аңлыйлар. Һәм менә шушы җәмгыять менә шундый һәвәскәрләрне берләштерә һәм э, профессионаллар белән э, элемтә урнаштыра. Аларны берләштерә. Ул бик тә зур кирәкле эш. Профессионалның үз өстенлеге, һәвәскәрнең үз өстенлеге. Профессионалның үзенең аның кулында методика, аның кулында белем, аның кулында тәҗрибә. Һәвәскәр бөтен нәрсәне эчтән күрә. Һәм менә без ике шушы юнәлешне берләштерә алсак, бу хәрәкәттә, әлбәттә, аның нәтиҗәсе матур булыр. Һәм менә ул күренеп тә тора бит инде, хәр үзегез беләсездер, һәрбер төбәктә менә бу авыллар тарихы язу бик тә зур шундый бер активлык алды соңгы елларда бигрәк тә. Һәм менә Лариса Махмутова әйтеп китте, бу безнең, мин аны искә алмадым инде, җәмәгать менә муниципаль районнар энциклопедияләре булдыру, Минемчә, бик тә кызыклы бер әһәмиятле эш. Мин аны инде профессиональ дәрәҗәдә, менә чөнки ул хәзер стихияле рәвештә бар. Сез беләсездер инде, менә Спас энциклопедиясе бар, әйме, э, Буа энциклопедиясе бар, Әлмәт энциклопедиясе өлешчә чыкты. Э, Чүпрәле энциклопедиясе күптән түгел генә дөнья күрде. Бу, ләкин күпчелектә аерым шәхес, шәхесләрнең активлыгына торган нәрсә. Ә мин аны э, теләр идем ниндидер оештырылган рәвештә алып барырга. Безнең институт үзенә күрә методик үзәк, һәм без менә шушы төбәкләр, шушы төбәкне өйрәнүчеләр белән элемтәдә бу басмаларны булдыра алсак, мин инде сөйләшүләр алып бардым э, җитәкчелек белән дә, болай, минемчә, уңай караш таптым. Республика җитәкчелегендә дә һәм районнарда да сөйләшүләр башлап җибәрдек. Мин монда махсус минем өчен бик якын булган Зәй районын искә алыр идем. Менә күптән түгел генә Зәй районы башлыгы белән очрашып, без бу, менә бу юнәлештә эшләр алып бардык. Бәлки, менә без Зәй районыннан башларбыз менә бу зур эшне. Һәм монда мин тагын әйтер идем, менә безнең күрше, безнең ут күршеләребез Башкортстанда бу эш инде күптәннән алып барыла. Алар инде 15 район энциклопедиясен чыгарганнар. Без теге без алардан үрнәк алмыйбыз, үрнәк алабыз яки шул ук вакытта үрнәк алмыйбыз дип тә әйтеп булаймы. Ләкин бу минемчә бик матур башлангыч. Без монда инде бер дә читенсенмичә үрнәк алабыз дип әйтә алабыз. Һәм шулай кирәк тә. Һәм безнең районнар моңа лаек дип саныйм мин. Чөнки һәрбер төбәк ул үзе бер тарих. Рәхмәт, безнең вакытыбыз төгәлләнеп килә. Сораулар бармы? Шулай да бергәләп оештырган конференцияләрегез күренми әле дип әйтәсе килә. Хәзерге заманда гомумән конференцияләр бик әз күренә бит, Рәшит. Бармы сораулар? Алла бирсә, киләсе елда оештырабыз. Иншалла. Россия аграр конференциясе. Акыры Рәшит дус. Бер генә сүз, бер генә сүз. Әйе, безнең вакытыбыз төгәлләнеп килә, әйтегез. Журналистларга мин мөрәҗәгать итәмен. Искәндәр Аязович янына килсәгез була менә бу китапларны алырга. Безнең кечкенә генә формальность бар. Хәзер бөтен әйберләрендә ведомостька язып подпись эшләргә куштылар. Полилингваль мәктәп кемне кызыксындыра, минем янга килесез, фамилияләрегезне язып, подписьләрне куягыз, бирәбез сезгә бүләк итеп. Минһаҗ, ләкин ике экземпляр бирмибез. Рәмискә. Рәмискә менә иң беренче. Ул очракта бер китап кына алып була. Теге киләчәктә без нинди энциклопедияләр күрәчәкбез якын киләчәктә? Һәм җәмәгать теләкләр. Теләкләр күп инде алар, әйеме. Менә мин бик тә өметләнәм, ел ахырында, киләсе ел башында безнең табигатькә багышланган энциклопедия дөнья күрер дип һәм торак пунктларга багышланган энциклопедиянең икенче томы дөнья күрер дип. Бу якын арада дөнья күрә торган басмалар безнең өчен бик тә әһәмиятле. Ну, үзегез аңлыйсыздыр инде, ул бит финанс мәсьәләләре белән дә бәйле, оештыру мәсьәләләре белән дә бәйле, матди шундый як та бар инде, әлбәттә, төрлесе бар. Шуңа күрә мин монда теге сак оптимист булырмын дип әйтәм. Ну, перспективаларны күрәбез, ышанып киләчәккә карыйбыз һәм киләчәктә шундый очрашуларда журналистларга безнең басмаларыбызны яңадан тәкъдим итеп, күрсәтеп, алар турында сөйләп, бүләк итә алырбыз дип ышанасым килә. Рәхмәт. Рәхмәт. Шуның белән төгәллибез матбугат конференциясен. Рәхмәт барыгызга да.